Соңғы вакытларда югалган авыллар аларның тарихы белән кызыксыну кичәя бара. Бу районның Күрени һәм Чабрый авыллары урынына истәлек стеллалары куелды. Вакыйга урыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Авыл бетсә, ил бетә ди татар халык мәкале. Кызганыч, хуҗалыкларны эреләндерү сәясәте күп кенә авылларның юкка чыгуына китерде. Әмма Татарика электрон энциклопедия мәгълүматларына караганда, Күрени һәм Чабрый авылларының тарихы белешмә басмаларда 1966 елдан ук телгә алынмый башлый. Әмма хәтер саклана. Бу якташлык җәмгыяте тарафыннан булдырылган югалган авылларны барлау программасы да хәтер дип атала. Аларның максаты Буа районының югалган авылларын табып, һәр берсенә хәтер ташы кую. Шушы вакыт эчендә 8 авылга хәтер ташы куелды. Без уйладык идарә утырышында. Бу гаять кирәк эш дип, чөнки бер яктан халык яшь буын үзенең туган иленең географиясын белергә тиеш. Кайда нинди авыл булган, кайда нинди милләт торган, ничек яшәгәннәр, янәшә, нинди тормыш белән. Беренчедән, икенчедән авыллар юкка чыккач та алардан, бу авыллардан киткән сугышчылар, һәлак булганнары, исән-әйләнеп кайтканнары да алар билгесез булып калалар. Һәм инде без бу шушы хәтер ташын куйганда, әлбәттә Бөек Ватан сугышында катнашкан кешеләрнең, һәлак булганнарның да, исән кайтканнарның да исем фамилияларын яздырып куябыз. Авыллар белән бергә Бөек Ватан сугышында катнашучыларның исемнәре дә барлана. Аларның исемнәрен онытырга хакыбыз юк дип белдерде тантаналы чарада катнашкан Буа районы башлыгы Ранис Камардинов. Ежегодно устанавливаем эти стеллы. Это стелла инициативы нашего землячества, наших активных земляков. Чабрый авылыннан 40-ка якын ират сугышка китә, шуның 11-е яу кырында мәңгелеккә ятып кала. Шулай ук Кыят авыл җирлегенә кергән Күрени авылына да хәтер ташы куелу тантанасында әлеге авылның якты киләчәге өчен көрәшкән батыр сугышчыларның туганнары катнашты. Бу авылдан да бер гаиләдән 3 кеше сугышка киткән. 38 кешедән икесе генә кире авылга әйләнеп кайткан. Без инде аларны искә алучуда булмас дип борчылган идек дип күз яшьләре аша бу изге эшне башлап йөрүчеләргә рәхмәтләрен җиткерде туганнары. Очень прям волнительно. Я вот недавно увидел это, ехал в Киять. Дулкынландыргыч мизгелләр күптән көттек. Бу безнең өчен бик кадерле хәтер. Күзгә яшьләр килә. Память хорошая. До слез прям. Казандагы Буа якташлык җәмгыяте президенты белдерүенчә, алга таба да хәтерне барлау эше дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Гакил Камалетдинов, Буа районыннан.